Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 45-нче чыгарылышы эфирда. Менә без озаклап көткән, быел җитми ахыры дип зарланып йөргән яз хөкем сыра табигатьтә. Узын еллар алдыннан бу соңгы эш атнасы булуын һәм берничә көннән яз, хезмәт һәм шашлык бәйрәме җитүендә искә төшерсәк, күңелләр тагы да күтәрелеп китә. Шундый позитив нотада тапшыруны башлап җибәрик. Бу тапшыруда эстрада җырчылары 1 майны ничек үткәрә? Бу ялда Эльмира Нагыймова да паспортында штамплы булды. Әлфинә Әсханова Индиганы кызлыкка алганмы? Эльвира Хаматова әни булырга җыена. Гадәттәгечә кунак клип рубрикасы үзебездә кунакта яшь шибәр һәм талантлы Алина Даутова. Утыра торгач, ниһаять депутат абзыйларыбыз да кышы каникулларны язга күчерде бит. Бу без рәсәйләр өчен бик уңай. Халык ишле бакчасына, авылларына юл тота, бакча сезонын ача. Эстрада җырчылары да моннан чыгарылма түгел. Яз һәм хезмәт бәйрәменә планнары белән алар безнең белән бүлеште. Эстрадага яңа гына килеп кергән Венер Салимов быел 1 майны Иркә белән үткәрәчәк. Юк, әллә ни уйлый күрмәгез, Иркә 1 майда концерт куячак. Венер анда катнаша. Төшләремдә бик еш киләсең син, елмайганыңны һәр чак күрәм. Алсу таңда сине эзләп бәгърем, бергә йөргән болынга киләм. Мин сине эзләп кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Мин сине эзләп кайда, син генә сизмисең әле. Ышанам, очрашырбыз без. Беләмен, көтәмен, түзәмен әле. Эльмира Сулейманова исә эшчән бал кырты. Шашлык ашап, кайф сафа кырып йөрми. Ул традиция буенча 1 май көнне Аксубай районының Иске Ибрай авылында концерт куячак. Әмма Диләрә Иләлетдинова бәйрәмне җиренә җиткереп тиешенчә авылда үткәрә. Ул бәрәңге чыгара, утырта, бакчасын тәртипкә китерә. Якынлашып килүче 9 май бәйрәме дә алар гаиләсе өчен үтә дә кадерле бәйрәм икән. Чөнки аның дәү әтисе сугыш ветераны, әбисе тыл ветераны. Шуңа өстәп туган көне дә 9 майда икән. Кадерле кешеләр өчен бәйрәм табыны әзерлибез. Бүләкләр һәм чәчәкләр алабыз. Якыннар белән традицион рәвештә шашлык ясап, гади генә ял итәбез диде безгә Диләрә. Айгөл Бариева исә 1 май диюгә хатирәләргә чумды. Быел май бәйрәмнәрендә эшлим, концертлар, бала чактан бу бәйрәм демонстрация белән истә калды. Мин әти-әни белән кызыл ленточкалар тагып кулга, шариклар, эләмнәр алып демонстрациягә бара идек. Хәтердә әле Ирек мәйданына килеп җиткәч, Ленин һәйкәле алдында бөтен җитәкчеләр тора иде. Без шуннан үтеп барганда, ура дип кычкыра идек. Күңелле чаклар иде. Күзләрен үзеңә карата, сүзләрен ягымлы сүзләрен, хисләренә тарата. Әйтәле
20 апрельдә сезнең яраткан җырчыгыз Эльмира Нәгыймова кияүгә чыкты. Яшьләрнең туйлары Яршаллы шәһәрендә узган. Кияү белән кәлешне котларга сәхнәдәш коллегалар да килгән. Алар арасында Диләрә Иралетдинова, Гөлназ Сираева, Фирдус Тимаев. Тимаев исә туйны алып табырган. Ник дисәгез, алар Нәгыймов белән туганнар икән. Без дә яшьләрне туй көне белән котлыйбыз, гаилә бәхете, сәламәт сабыйлар телибез. Мин эзләдем сине җирдән күктән, өметем булып яның күңелемдә. Син көткәнсең икән мине җаннан, бәхет уларымның инемдә. Сине миннән тартып ала алмас чит ятларның олы яллары тик. Сине генә һәр чак янымда бул, ишелмәсен бәхет таулары. Сине миннән тартып ала алмас чит ятларның олы яллары тик. Сине генә һәр чак янымда бул, ишелмәсен бәхет таулары. Әлфинә Әсхәмова соңгы арада май кояшы кебек елмаеп йөри. Имеш ул кызлыкка бала алган. Һәм ул бала Индива. Әлфинә ханым үзе уллар үстерәп, шуңа бик нык кыз турында хыялланган. Алар хәтта бергәләп "Кичер балам" дигән җыр да яздырганнар. Серле туташ Индива исә бу хакта ләм-мим бер сүз әйтми. Хәер, вакыт кемнең кемгә кыз, кемгә ул икәнен күрсәтер әле. Күңелемдә язгы кояш булып, балкыйсың син биреп яктылык. Үзе бер моң булсын сөюбез, бездән судан эзе калырлык. Язларымда җаным таптым сине, сусаганда күңел назларга. Салкын кышлар биреп бүләк итмә, мәңге яшәр мине язларда. Язларымда җаным таптым сине, сусаганда күңел назларга. Салкын кышлар биреп бүләк итмә, мәңге яшәр мине язларда. Эльвира Хаматова гомер булмаганны зур түземсезлек белән сабан туйлар чорын көтә. Ник дисәгез, чөнки нәкъ менә шул вакытта Хаматова әни булып куярга мөмкин. Хәзер бәхетенең 7нче аенда булган Хаматова әле дә концертларда чыгыш ясый икән. Үзен яхшы хис итә, мәхәббәт җимешләренә исем сайлый. Әгәр сезнең Эльвирага тәкъдимнәрегез бар икән, безнең төркемебезгә кирип язып чыгыгыз. Ә без исә Эльвирага үтә җаваплы чорының уңышлы узуын, сау сәламәт әти-әниләренә бәхет алып килүче бала алып кайтуын телибез. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Алина Даутова исеме сезгә танышмы? Яңа гына татар эстрадасына, татар сәхнәсенә аяк баскан яшь шибәр кызның исеме ул. Алина белән кичкенә генә рекламадан соң күрешербез. Тыма программа салга таба дәвам итә. Һәм инде рәхим итеп тәкъдим итәсем килә безнең бүгенге кунагыбызны. Шибәр, талантлы, уңган, булган, сөйкемле, назлы. Шундый булсын? Нәкъ тә шундый кызыбыз Алина Даутова. Алина, исәнме? Мин шибәр кызларны һәрвакыт күп итәм. Менә шулай, име? Һәм миңа бер илһам хисе биреп җибәрә әлеге процесс. Ничек хәлләрең, Алина? Бик яхшы. Синең ничек хәлең? Минеке Аллага шөкер. Минеке Аллага шөкер. Менә синең турыда күбрәк белим дип,
сине халыкка танытын дип чакырдым бүген программага. Син әле яңа гына аяк бастың безнең татар эстрадасына. Шулаймы? Әйе. Әле генә, кичә генә. Кичә генә дисәм дә була инде. Син әле халык күбрәк ишетеп белә радиодан. Һәм ул җырның исеме Аккүлмәк. Бер җырлап күрсәтәләр. Менә халык аңласын әле, нинди кыз икән ул Алина Даутова. Аккүлмәкләрем каралды күңелләрем, йокысыз узган төннәрдә нигенә кичермәдем. Нәрсәләр кичердең йокысыз төннәрдә? Алина, әйе синең белән танышыйк әле без якыннан. Иҗатка кагылырбыз. Хәзер сине танышык кайсы яклардан син? Кайсы мәктәптә укыдың? Мин Биктау районыннан Куркачи станциясендә тудым. Куркачи станциясының үзендә. Куркачи станциясының Чираттагы поездны көткәндә дөньяга килгән безнең Алина Даутова. Казан шәһәреннән поездны көткәндә. Беренче мәктәптә укыдым, анда бер генә мәктәп. Шуңа күрә беренче мәктәптә укыдым. Беренче мәктәп дип атыйбыз инде анда бүтән мәктәп юк. Аннан соң инде 9нчы класста укыдым да. Ахадиев исемдәге музыкаль училищеда укырга кирдем. 4 ел укыдым шунда. Анда укытучылар, андагы менә атмосфера миңа бик шат, анда идея шикелле. Менә көн сайын килгән сайын анда һәр яңа менә мәгълүмат алып шулай булды. Идеге кебек аласы. Крәкрышка палас җәелгән, тапочки бирәләр домашний. Шәй ясап бирәләр. Юк, тапочки түк кешенең менә үзең сиңа карата менә әйберен әйтәм. Идея бит инде сиңа һаман игътибар бар, һаман сине сорап торалар, нәрсә булды, ничек булды, нәрсәгә шундый. Битең әзрәк кенә менә мондый булса инде уже сразу нәрсә булды сиңа Алина, нинди настроением юк дип гел шулай сорый. Менә җәмәгать шуңа күрә хөрмәт итегез үзегезнең укытучыларыгызны, алар да сезгә шулай караячаклар. Алина, Акадиев исемендәге музыкаль училище. Кирдең син анда укырга, нинди факультетка? ТНП дигән, Татарстан народный пение. ТНП түгелме? ТНП. Бу тамагыз ТНП бар, ТНВ. Без Татарское народное пение. Татар халык җырлары. Син димәк үзеңне профессияң буенча, беренче профессияң буенча татар халык җырларын җырлаучы. Ансамбль хорда җырлаучы кеше инде. Шулай булды. Димәк син беренче профессияң буенча татар халык җырларын башкаручы артист. Нигә аласы сиңа бик рәхәт булгачтың, теге идея булып каршы алгачтың, сиңа мөнәсәбәтләре яхшы булгач, менә монда йөзләр ясагач нәрсә булды сиңа Алина дип сорагачтың, нигә син шунда калмадың? Шул халык җырларын башкарып син сольный карьераны сайладың. Андагы мине Венер Хасан Гараев укытты, фольклор дәресеннән инде. Ул геләйтә иде. Сиңа солистка булырга кирәк. Әйбердә хорда солистка итеп ясыйбыз сине дип инде. Зарплатаңны арттырабыз дип. Зарплата була, бөтен әйбер була сиңа. Квартирада була диделәр. Ну, без бит инде анда опера шикеллерәк җырлый. Икенче тавыш белән әзрәк. Теге халыкчан тавыш белән түгел, икенчерәк тавыш белән. Әзрәк шундый округленный. Округленный тавыш. Ишеткән барасыз анда тавыш? Минем юк. Оперный. О, дип кычкыра кирәк андаймы? О, дип түгел инде, икенчерәк әзрәк. Юк, мин аны гомак әйтәм инде, икенчерәк мин теге символический гына әйтеп күрсәттем. Менә анда мин крәсем килмәде үземнең, чөнки анда гел гастрольләр, гел белмәгән кешеләр белән. Мин генә яшь кешеләрдән анда мин генә булырга тиеш. Менә. Тинсе дә 46-47 яшьлек. 46 түгел инде, 32-35 менә шундый яшьләр. Әле бу еллары гына 35-37 елда туганнар әле алар. Ишәк бирим инде мин анда. Кешеләр белән анда. Беләсеңме ишәк биргә була? Карыйсың да күзләренә. Сиңа 40 яшь, син картлаш. Ә мин яшь дип йөрергә кирәк. Юкмы? Андай вариант шулаймы? Юк. Андай вариант шамый. Чөнки әле минем үземнең генә чыгасы килә иде сәхнәгә. Үзем генә җырлап, индивидуаль, сольный гына. Шуңа күрә син әкренләп көзге каршына әнинең расчёскасын тотып, беренче тәүге адымнарыңны ясадың. Җырлап карадың. Юкмы? Нишла дип кичкенә вакытта җырлый. Расчёска тотмыйм инде, былай просто. Теге плюс әйбер куям да инде берәр кешенең җырлаганын, например, или минусовка, или караоке. Берәр кешенең җырлаган. Кемнең җырлары яңгырый икән Алина Даутованың өендә? Синең өендә бумбокс бармы? Нәрсә бар? Син компьютермы? Нәрсә анталасың? Компьютер. Компьютерда бөтен җырлар бар. Интернетка кирип була. Синең өйдә интернет бар бит? Безлимитка. Әйе. Син куясың җырны, кемнең җырларын тыңлыйсың? Гүзәл Уразованы. Гүзәл Уразованы ятасың. Тавышын. Аннан соң Зәйнәп Фәрхетдинова. Тавышым үзеңне.
Вообще тавышым. Вообще, үзләрем дә тавышымда. Алай не общаюсь инде. Вот, аннарсын татар эстрадасынан. Сен рус эстрадасында кылсынасың. Рус эстрадасынан меня Света шейт. Света. Мы в машине с тобой целуем шумом. Миңа да ошый аны җырлары. Шуларын тыңлый көзгә кашына басайдың сен. Һәм менә бу хыялың, менә бу теләгең алып килде сине сәхнәгә. Ничек итеп беренче тәүге адымнарны ясаган сәхнәгә? Хор булды. Аннан соң ничек менә Барс Медиа продюсерлык үзәге белән бу көндә синең сөйләшү бар. Син шушы компаниядә эшлисең. Ничек булды бу? Сине кайда күреп алдылармы? Яисә мин Алина Даутова, мин көн саен көзгә каршында әнинең ачылсын тотып җырлыйм. Сездә дә җырлыйсым килә дип килдеңме? Юк инде, кастинг үттем мин. Кастинг. 2 тапкыр бардым. Мен дә кастингка хасилеп китәм. Менә училищеда укыганда, Килиятта укыганда 3нче курста микән, мен алдаламаска. 3нче курста. 3нче курс. Алдалама, безнең программада алдаларга ярамый. Алина. Тәслимә Низами дигән композитор бар, шагыйрә композитор. Автор башкаручы буга әле ул. Үзе дә җырлый. Автор башкаручы. И мен шуның янына килдем дә, әйтәм, Тәслимә апай, миңа җыр сатып бирмәсен микән, берәр матур. Сатып дип сөйләшмә. Халык була бирмәсен микән дип кенә. Алар әйтерләр хәзер, шоу-бизнеста бит нәрсә сатыла, җырлар юк, җәмәгать. Без болай гына бирәбез җырларны. Ну, бушка гына бер нәрсә бирелми бит инде. Бүләк итеп дигән. Ие, бүләк итеп. Сорадың син җырны. Шулай булсын, әйе. Сорадым да, улай әйтә инде, менә минем китабым чыгарып бирде дә, миңа җырлап күрсәтте мине миңа сначала. Менә минем китабым 140 сумга сатып алдым. Юк инде. Китабын сатып алмадым мен, ул миңа бүләк итте үзе. Аннарсын шуннан сайлап алдык инде җырлар. Яни, ие. Әни әйтәм, менә бусы миңа бик ошады. Җыймам микән сабырлыгым. Әлеге җырны алдым. Әйе, әлеге җырны алдым. Аннарсын Сергей Тихонов та инде. Шун татар егете Сергей Тихонов, беләбез без аны. Юк, рус. Ул рус инде, ул миңа аранжировка ясап бирде. Үзе живой гитаралар белән. Аннарсын шуны яздырдык та кастингка киттем. Беренче кастингка. Әйе, беренче кастинг. Ул где-то 2 ел элек булган. Или 1 ел элек микән шул арада. 2-1 дип куябыз инде теге. Уртача. Әйе, мин 2 тапкыр бардым бит кастингка. Шул җырны җырладым да, иншиктер аларның все равно мине до конца тыңладылар. Икенче кешеләрне бер куплетлап кына, бу җырны үземнеке булгач әле. Тем более Сергей Тихонов аранжировка ясаган. Үз гитарасы белән моны тыңларга кирәк иде. Үз җырыңны бит инде бәрабер индивидуально җырлыйсың, кешегә ошатып түгел, үзеңнең генә, үзеңгә ошаган иттереп кенә, үзеңнең тавышың белән. Кеше җырын аны кешегә ошаттырып җырлыйсың. Например, Гүзәл Оразова җырын җырласам мин, аңа ошатып җырлаган булырмын, бәрабер. Шуңа күрә үземнең җырымны җырладым да, аларга ошады дип уйладым инде мин. Алкышладылармы? Но бәрабер. Алкышладылармы? Алкышладылар. Ошаган димәк, ошаган. Әйе, но аннан соң алар миңа шалтыратмадылар әле. Син көттең? Көттем. Син вакытта телефоның бар идеме? Бәлки син вакытта телефон булмагандыр. Бар иде, телефоным бар иде. Көттем бик каты, зарыгып. Но шалтыратмадылар, яра. Менә искә төште. Төннәр буе ниләр генә уйламадым. Менә төннәр буе шалтырату көткәнсең син Барс Медиада. Шалтыратмадылар. 2 ел узып китте. Әйе, тагын килдем. Тагын килдең. Әйе. Тагын шул җыр белән. Халык инде утыручы жюри әгъзалары көтеп утыра. Яңа җыр белән килгәндер дип Алина. Алина килде. Яңа җырларым белән дә килгән идем анда, үземнең җырларым белән. Аларын ана что-то теге хәтле не обратили внимание. Именно Сергей Тихонов язмаган Сергей Тихонов та язмаган. Әйе, шуңадыр. Живой гитара да юк инде анда. Анда икенчерәге все равно. Бусы аларның йөрәгенә утырып калган уже ничектер теге запомнить иткән. Син каян белдең аларның йөрәгенә утырып калган? Алар бит сиңа шалтыратмаган да хәтта. Аннарсын бит шалтыраталар. Әйдә икенче кастингка килдек. Менә икенче кастингка әйтәм. Менә аларның икенче кастингка килдек, алар үзләре шалтыраталар. Әйе, икенче. Тагын шул җырда килделәр. Юк инде, икенче кастингка килдем дә, шул җырны җырладым. Аннарсын алар нәрсәдер анда сөйләшеп утыралар, менә бу җыр. Алар точно сөйләшкәннәр микән? Алар может сине туры сөйләшмәгәндер, алар может Клон сериалының соңгы сериясе турында сөйләшкәннәрдер. Yo, men именно менә шул җырны дип уйлыйм. Алар тагын бер җыр җырла, тагын бер җыр җырла дип, именно менә шул җырга төшенәселәр килгән шикелле. Менә именно шул җырны җырладым да, аннарсын шалтыраталар бер ай атнадан соң наверное. Менә бит. Рәхмәт ясын Тәслимә Низамига һәм Сергей Тихоновка. Алар ярдәмендә сине сайлап алдылар. Алар да ярдәме дип, ярдәме генә. Чынлыкта исә алар әлбәттә синең вокал мөмкинчелекләрен, синең кыйфәтеңне бик дөрес бәяләгәннәр. Бүгенге көндә синең әле менә күпме шушы контракт белән эшлисең син?
Ярты ел юктыр әле. Ярты ел. Бер 5 ай, наверное. 5 ай. Ярты ел булырга бер ай гына калып бара. Әйе. Демәк, синең тиздән юбилей. 6 айлык. Әйе. Нинди планнар белән яшисең? Һәм үзеңне әйттең бит син, татар, халык җырларын җырлаучы, җырларын башкаручы факультетта укыдым дидең име? Әйе. Үзеңне амплуаңны ничек күрәсең? Менә хәзер 6 ай эчендә бер азмы күпме чамаларга өлгердең. Халык нәрсә ярата? Ниндирәк җырлар, продюсерлар сиңа әйткәндер, Алинда менә шулай эшлә, шулай җырла, шулай киен дип. Ниндирәктер бер теге аерым бер образ төзедеңме үзең өчен? Аерым бер образ, әйе, менә гади җырларга. Менә аны хәтле дискотечный түгел. Кирәкми? Андыйны менә халык гадилек. Андыйны менә җырласың? Тимә Мөнирнең ипине. Һәрбер кешенең үз стиле. Дөрес. Мөнирнең үз стиле, һәрбер кешенең үз стиле бар. Минем үз стилем менә шул теге кешенең менә страдательныйрак күбрәк. Син былай да теге мелодичный, әкрен җырларны мин яратам. Менә, дөрес. Былай да җафаланган халык синең җырыңны тыңлап, тагы да җафалансын дип җырлыйсың алайса. Тагы да искә төшерсен үзенең кайгыларын. Юк инде, нишәп җафалансын инде. Страдатель дисең бит. Бер бит инде кеше ярата менә уйланырга. Аның бит инде тормышыннан алынган сүзләр битенсе дә. Тәслимә Низаминың аның тормыштан алынган сүзләр. Әйе, ул бит инде үзе турында яза. Миңа менә сөйләп күрсәтә. Мин бит инде үзем аңламыйм, үзем язмагач. Ничек җырларга? Улай әйтә, юк инде булай түгел. Менә булай иттереп җырлайм инде. Менә минем беләсең нәрсәдән чыкты ул. Мине моны яратканым, тегеләй булганым, менә булай мин сөйләп. Аның тегене яраткан ире икән. Менә бер кемгә сөйләсәм. Әйе, аның ул серләрне мин сөйләмим. Менә ул бөтен менә миңа төшенчәләрне сөйләп биреп, мин аңларсың гына менә аңа менә шул җырга кирип китеп җырланым. Менә бит. Сабырлыгымны җуймам, һәм тагын әле шуның өстенә тагын синең җырың бар. Ак күлмәкләрем. Ак күлмәкләрем. Һәм бар синең бик авыр мәгънәле җыр дип әйтәм инде, әйеме? Үлем дигән җыр. Үлем исем астында. Һәм ялгышмасам, ул шулай ук теге син аны беренче тапкыр сәләнкәдә җырладың. Әйе. Ничек итеп алындың син әлеге җырга? Тик курыкмадыңмы? Менә сәхнәгә шундый авыр җыр белән кирергә. Миңа продюсер шалтыратты да инде әйтә менә үлем җырым бар, Алина. Давай ясыйбыз. Хәзер ярар мин даже әйтеп тә тормадым. Үлем нәрсәгә, ничек? Сначала тыңлап карыйм. Әйтәм ярар. Сүзләрен җибәрегез, әйбер музыкасын җибәрегез. Карап карыйм. Хәзер музыкасы миңа бик шады, аранжировкасы вообще. Сергей Тихонов түгел? Юк, Сергей Тихонов түгел. Шуның музыкасы шады, сүзләре дә миңа шады. Миңа бөтенесе дә туганнар да әйтте, нәрсәгә кирәк сиңа үлем җыры, нәрсәгә беренче җырың белән алай чыгасың. Ул бит инде ассоциация уже. Ага, тавытвально үлем дигән җыр. Вот. Әйе. Но мин бер кем дә тыңламады, чөнки миңа ул җыр бик шады. Продюсерларны тыңлагансың бит. Алар шалтыраткач. Ие, но мин бит отказаться да әйтә алмыйм. Мин алдым ул җырны, сүзләре миңа бик шады. Чөнки менә бәрабер халык әйе дансы, халык әйтергә мөмкин. Менә нәрсә нинди үлем инде бу, нинди үлем җыры, булай да үлергә генә торабыз көн сайын мондый хәлләр була дип. Анда андый теге үл дигән әйберләр түгел. Менә мин анда нежно гына әйтеп шундый менә тормыш турында җырлыйм. Просто менә Илназ Бахның да җыры бар бит. Нәрсә дигән? Бар аның җырлары бик күп аның. Тоже Картлар турында клип булмадымы? Әйе. Бер күрешү бер гомер. Бер күрешү бер гомер. Әйе. Менә ул да бит жизненный җыр. Дөрес. Үлемдә дә анда шундый менә сүзләр, үлем кадерен белмибез. Фани дөньяда шактар. Менә. Үлү турында уйламыйбыз бу дөньяда шактар. Теләсә нәрсә әйтәбез, теләсә нәрсә эшлибез. Кая эләгәсебезне белмибез. Уйламыйбыз аның турында. Кешегә нәрсә әйтәбез. Шуңа күрә менә мин телим кешеләр менә әзрәк уйлансын дип. Менә шуның өчен мин чыгарасы килә. Адәм белән һава программасыннан без тәйлән кайтабыз. Тыма программасына һәм Алина сиңа сорашым димме? Син шулар уйландың, хисләндең. Җырларың үзеңә эшле шундый тормышчан, шундый үзең нежный, салмак кына. Тормышта син нинди кызсың? Тормышта без әле син белән артык программадан артык аралашканда шул концертларга күрешеп китәбез дә инде без. Привет, пока дип. Син үзең нинди сың менә тормышта? Тормышка карашың нинди синең? Тормышта мин актив дип әйтәм була. Теге булай иттереп, йөреп, аны ничем икән инде хәзер дип. Мин наоборот, бөтен җирдә җигереп йөрим. Бөтен җирдә йөрисең? Тагын балалар җат йортында укытам.
балалар ижад йортында укытасың. Балаларга. Вокал. Вокал. Вокал дәресләрен өйрәтәм. 16 бала минем. Аларның бөтенесендә сикертәм. На месте тормыйм. Менә бар утырып, җырла. Җәмәгать, вокал дәресләре ул җырлату гына түгел икән, аның өчен сикертеп тә алырга кирәк икән бераз. Но сәхнәдә бит инде торганда байгына тормыйсың. Ал җырдан тора инде. Менә кайда булган икән синең дәресләрең? Мөнир мәктәптә укыган чакта, Мөнир бик рәхәт ирерие. Синең сикергә өйрәткәнеңне күреп, хәзер тагы да шәбрәк бир иде. Но Мөнир әйбәтрәк миннән сикерәдер дип уйлыйм. Аның үзенә мәктәп ачарга кирәк алайса. Егет кешегә бит аны сикергә подходит. Дөрес. Кызлары аны хәтле менә сикереп түгел инде, вообще. Просто менә. Русча җырларда тем более анда можно сикергә инде, русча җырлар. Татарча җырларда күбрәк үзеңне гадиерәк тотырга кирәк. Дөрес әйтәсең, балаларны укытасың. Ошыймы сиңа әлеге профессия? Әлеге профессия. Элек менә кергәндә генә менә 1 ел булмый укытуга. Кергәч кенә әле менә на нервах идем инде. Менә шундый менә ничек дөрес җырламыйсың, ничек тегеләй, ничек. Орышайы. Балалар синьяклар белән кайтып китә иде. Даже балалар җырлап та кайтып китәләр. Җырлап кайтып китәләр. Дәресләрдән. Хәзер инде менә минем настроение күтәренке булгач, язгы погода булгач та инде үземне лайтып, әйдә җырла дип кенә лайт. Мескен балалар, Алинәнең настроениесеннән аларның да кайфлары тора икән. Алинәнең кайфы яхшы булса, рәхәтләнеп кайтып китәсез. Кайфы начар булса инде, гафу итегез, кулга кайышты алырга туры килә миңа. Бисеңме син юкмы? Юк инде, менә аларның үсешүеннән. Менә сентябрь айларында килгәндә алар икенче тавыш, икенче үзен тоталар. Ә хәзер инде үзләрен икенчерәк. Бәлки анда икенче балалар киләдер, син аларны бутамысыңмы? Бәлки бер бала килеп, син икенче баланы кабул итәсең, юкмы? Юк. Бутамысың? Юк, алар, конечно, киткәннәре бар, килгәннәре бар. Менә мин китмәгәннәр турында әйтәм әле. Сентябрьдә килделәр, и торалар шулай майга хәл. Майга хәл. Менә шуларны әйтәм әле. Иләргә дә кайтмыйлар, өйгә дә җибәрми хәтта. Бикләп тота Алинә. Алинә, вокал дәресе. Әйдә кичкенә генә. Безнең программа шундый кызык, эксперименталь программа. Без яратабыз төрле программада. Гадәти программа күрсәтеп була алмаган экспериментларны үткәргә. Үткәр әле минем белән кичкенә генә мастер-класс вокал буенча. Менә мин килдем синең балалар үзәгенә. Балалар ничек балалар йорты дип аталган? Балалар мәдәнияте. Балалар мәдәни йортына килдем. Күзәмә китер, минем сакалым булса да, шундый ничә яшьлек иләр анда балалар? 18 яшькә хәтле 6 яшьтә. 6 яшь. Миңа 7 яшь булсын әйтә, 7 яшьлек кичкенә генә. Айвазик килде сиңа дәрескә. 7 яшь. Икенче инде мин. Киттек. Дыхательное упражнение ясыйбыз. Так, ничек итеп? Ничек кирәк сорап кирәк? Кулларны менә булай. Так, хәзер мин айпадны куеп торам, кулларны. Так, кулларны булай. Ой, йөгереп китми. Ничек кулларны? Тара-тара-тара-тара. Юк. Менә сулышны алабыз. Так. Нәрсә? Сулыш алабыз. Нәрсә кул кысабыз сул вакытта? Күтәрелә, теше. Күбрәк. Рәхәт миңа. Хәзер яра дыхательное упражнение бетте бит. Менә артикуляционный. Да. Уже менә губы вытягиваем. Әйтәбез булай тик кына барабыз тема программасын. Трубочка дип әйтәм мин. Юк, менә булай. Өйдә булай гына дәвам итеп программаны. Бу кунакта Алинә Даутова. Без бүген монда. Там соңгысы мощный кирәк миңа әйдә. Чтоб мин шушы күнегүдән соң сразу сәхнәгә чыгып җырларлык булсын әйдә. Шундый нигәрәсен миңа алса тегеләр вакыт якларын була. Соңгысы мәшинный мощный сразу айваз сәхнәгә чыгып җырлый да башласын. Ул күнегүне эшләгәч. Бармы анда? Уже чыгып җырларга да. Шундый. Самый мощный. Әйлән. Әйдә, нишлибез? Әйләнәбез. Җырлыйбыз. Әйдә. Припев. Әйдә. Әйлән. Безнең белән әйлән. Җырыл канат җырыл бәйрәм. Безнең белән әйлән. Җырыл канат җырыл бәйрәм. Молодец, Алина. Менә хәзер җәмәгать көтегез. Берничә атнадан соң сәхнәдә яңа җырчы барлыкка киләчәк. Бәлки дуэт тә барып килерме? Дуэтларым бар инде минем. Синең дуэтларың бармы? Минем белән дуэт килмәс. Синең белән кем? Тустар дуэт хәзер язып алыйм менә. Кем белән дуэтың бар? Ришат Фазли Ришат Әхмәтов. Фазли Әхмәтов. Кашыл тратасы була, так. Тагын? Эльвира Сулейманова. Сулейманов. Бу кешеләрдән ничек тә булса избавимся. Ике генә калсын. Шәхси тормыш. Менә беләсеңме? Ничек кенә карама. Иң беренче халыкта яңа сәхнәгә чыккан җырчыга карата сорау ул шәхси тормыш буенча. Кияүдә микән?
ире бар микән, кеүдә түгел микән, ничә тапкыр аерылган икән. Менә шул кызыксындыра. Һәрвакыт ничек кенә карама, халык шуны менә кызыксына. Шуңа күрә сиңа һәрбер миңа килгән кызларга бирәм әле сорауны, сиңа да бирәм. Кеүгә чыкмаган микән? Балдакларны күрәм бу. Салып куймаган микән? Салып куймаган микән? Сесне куйып куймаган микән? Һәм кайчанрак, бәлки теге шанслары бар микән безнең егетләрнең? Контакты язып алалар микән? Миннән синең телефон номерын сатып алалар микән? Мин бирсәм. Менә шул хакта сорыйлар. Кәүдә түгел инде. Кәүдә түгел. Ура! Yes дип әйтергә тиешсез кызым. Салып калдырмады. Так. Вот, егетем бар. Шушы матур позитив булмаган ноктада без сез белән саубуллашабыз. Алина Даутова булды кунакта. Шаярам әлбәттә. Егет бар дисең алайса. Егетем Ул белән. үзе беләме синең егетең икән? Шамалыймы? Беләм, мин үзем уйлап кыяланып йөрмим. 2 ел инде хәер. 2 ел инде. Димәк, син кастингка барганда, ул егет синең булган инде. Син 2 ел барганда. Икенче тапкыр барганда. Ул сине Тапкыр барганда хәтта теге булышып та җибәргәндер әле. Син уялтып бар кирәк китеп. Юк, ул наоборот против кына. Иҗат кешесеме? Юк. Иҗат кешесе түгел. Заводта эшли. Юк, судташ. Син таныштырсың әле менә ничек булса да. Кирәкме? Андый кешеләр белән танышырга кирәк. Ярар. Шалтырат миңа. Телефонда гына. Мин судта эшләгән кеше янында басып торганда сине шалтыратырга да куркырмын хәтта. 2 ел йөрисез. Планнар изге инде аңламыйча. Планнар пока андый планнар юк инде. Кияүгә чыгарга, өйләнергә. Демәк, сиңа карьера беренче урында. Карьера. Иштеңме судта эшләүче егет? Карьера беренче урында Алинәгә. Что хыялланып йөрмә. Судлашып. Ул инде үзе бик каршы килгән минем бу җырлауга. Һәм бүгенге көндә ничегрәк сезнең мөнәсәбәтләр бу планда? Көн саен күрешкән саен сиңа Алина дип әйтәм ул яисә Алина, яңа җырыңны тыңладым. Дип әйтәм ничегрәк. Ничегрәк хәзер ул теге хәзер инде бөтен нәрсә нормальләште, ул хәтта тыңлый, итә, матур, тегеләй бу. Шай мине монда алып килә. Такси ролендә үтимени әле ул сиңа? Ну ансы үтәмешә алмый инде. Үтәмешә булмый инде. Алып китәләр бит алайсың. Алып китәләр алайса. Эшлән киләм бит инде монда сәгать 7-дә 8-дә записка. Ул көтеп тора инде машинасында. Машина көтеп тора. Мин аны үзем белән чыгарам. Ул әйтә, бергә записать итәбез, мин тыңлап торам. Мин ул только мешать кына итеп тора. Синең дә аннан яшерә әйберләрең бар алайса. Яшерә әйберләр юк. Просто үзем киңәшләр, әйберләр бер каушата егет янында алай җырлау. Анда бит инде беркем дә белми сине. Син булганыкмы шулай менә? Егетең исемен чыгар? Ленар, сиңа шалтыратып телефоннан йокларга ятканда теге. Син менә бәлки йокларымнан берәр куплет җырларсың, дип. Юкмы шулай дип җырлатмыймы сиңа? Юк. Минем шундый аптыратып торган бар алайса. Миңа берәр стаканына чәй җырлай инде дип. Юкмы? Юк, алай дип аптыраткан юк. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Шатланып торам диге. Сиңа бәхетләр телим. Син бу егетне ышкындырмайны кулыңа. Судта эшләгән кеше, судта эшләгән кеше. Вакыты җиткәч кияүгә дә чыгарсың, алайса туеңа да чакырсың. Сөйләштекме? Җәйгә планнар нинди Алина? Әле андый планнар юк инде җәйгә. Теге каядыр барырга, каядыр китергә. Безнең барысы да спонтанно гына килеп чыга. Менә бер көн, икенче көнгә, всё, икенче көнгә кадәр китәбез. Кар барабыз анда. Кунаккамы бер акнага. Спонтанно кияүгә дә чыгып куйматан алсың. Спонтанно. Бүгін кияүгә чыгасы килмей, иртәгә хоп, уже кияүгә дә чыгып куйган. ЗАГСка да барган. Тормыш хәлләрен белеп булмый. Димәк, син теге алдан планнар куеп торырга яратучылардан түгел. Яратасың син. Алай, менә минем гел шулай. Мин уйлыйм, менә иртәгә монда барасы бар, менә җыенам, булып чыкмый. Килеп чыкмый минем. Шуның өчен уйламаска. Булыр әле. Булыр әле. Алла бирсә. Кыркашык кызы Алина сагындырадыр. Кыркашык шулаймы? Шуңа күрә сагындырганыңны мин син күзләреңнән күрәм. Без әкренләп программа ахырына якынлаштырып, тәмамлап сине кыркашыкка, мине күрше бүлмәгә озатырбыз. Әлегә Алина. Безнең телевизор караучыларга берничә җылы сүз әйтсәң иде, яз кебек җылы, җәй кебек рәхәт сүзләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, иң мөһиме бу тормышта сәламәтлек. Сәламәтлек булса, барысы да була. Зур мәхәббәт. Бу тормышка без бер генә килгәнбез. Һәр минутның кадрын белеп яшәргә ясын иде. Айваз, сиңа да алдагы көннәрдә иҗади уңышлар телим. Рәхмәт. Монда хәтта комментарийлар артып, Алина килгәнең өчен зур рәхмәт. Күрешербез алдагы көннәрдә. Син назга сусаганда җаным
Aşık buldum seni gördüm de Canğa ötüp girdi qarашlarың Yolğun idi məlle көңlеңdə Uçlarımda odlu kumur minem Məxəbətim qaynar yolğunluq Canlı dilgələvşi bu yazmışım Sabrlıqlarımның xaqımı Uçlarımda odlu kumur minem Məxəbətim qaynar yolğunluq Canlı dilgələvşi bu yazmışım Sabrlıqlarımның xaqımı Шуның белән шул. Май каникулларыгыз, шашлык бәйрәмнәрегез күңелле үтсен дигән теләктә, мин диджейва сезнең белән саубуллашам. Пока. Татар КВН башлап җибәрәбез. Let's go. Иртә, әле иртә. Анда чәчмә машинада булмый. Татар КВН башла. Şeyge şakara, türlü atraksiyon, dike vuruluşlu doğular. Bizning bog'lashligida mana bular o'xshaydi. Кадерле дуслар, сезнең алдыгызда сезнең ярты еллык зарплатагыз чыгыш ясады. Алкышлык. КВН. Заступаться домой. Слушай, такое нельзя снимать. Бери. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.